Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга кайбер темалар турында. Шолыда Удымлар полилингваль гимназиясына балаларны кабул итү башланды. Булачак укучылар ата-аналарына кайда мөрәҗәгать итәргә. Юл транспорт һәлакәтләре саны арту, кушымта аша прокатка электросамокат алу һәм зур автобуслар. Шолда юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясе утырышы узды. Укол ясауна, анализлар тапшыруны ничек җиңелрәк кичерергә. Шоллы батырлык тартмасы акциясына кушылды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 24 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21268 очрагы билгеле. Аларның 18181 терелгән, 7се узган тәүлектә. Шолыда коронавирус инфекциясына каршы вакцинация дәвам итә. Барлыгы шәһәргә 44640 вакцина дозасы кайткан. Шәһәрдәшләр шифаханәләрдә һәм сәүдә үзәгенең берсендә прививка ясата ала. Әлегә беренче компонентны 42018 кеше, ә икенче дозасын 33354 кеше алган. Прививкалар ясатучыларның 46% 60 яшьтән өлкәнрәкләр. Бүген 9-нчы сыйныфны тәмамлаучылар өчен төп имтихан чоры башланды. Ул 2 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Исегезгә төшерәбез, Шолда 9-нчы сыйныфны 5000-нән артык укучы тәмамлый. Төп дәүләт имтихан 10 сәгатьтә башлана һәм 3 сәгать 55 минут дәвам итә. Иртәгә рус теле, 27 һәм 28 майда математика буенча сынаулар узачак. Татарстанда имтиханнар үткәрүне 142 җәмәгать күзәтүчесе, Татарстан һөнәри белем бирү оешмалары студентлары арасыннан дистанцион 188 җәмәгать күзәтүчесе күзәтәчәк. Рус теле буенча төп дәүләт имтиханда беренче балаларның минималь саны 15 балл тәшкил итә. Исегезгә төшерәбез, 2021 елда сайлау предметлары буенча төп дәүләт имтиханнары үткәрелми. 9-нчы сыйныф укучылары аны бары тик 2 мәҗбүри фән буенча гына тапшыра. Шолыда Удымлар полилингваль гимназиясына балаларны кабул итү башланды. Быел 2-нче сыйныфтан 7-нче сыйныфка кадәр укучылар җыелачак. Бу елның 20 июненә кадәр ата-аналарга анкета тутырып гариза бирергә кирәк. Анкетаны караганнан соң укучыны аның белем дәрәҗәсен билгеләү өчен әңгәмәгә һәм математика, рус һәм татар телләре буенча олимпиадага чакырачаклар. Шулай ук вакытта булачак персонал белән эш дәвам итә. Әлеге учреждениедә укытырга теләүчеләр банка формалаштырылган. Вакансияга кандидатлар әңгәмәләр уза һәм ачык дәресләр үткәрә. Гимназия бинасы хәзерге вакытта 58%-ка әзер. Эшчеләр бинаны бизәү һәм җиһазлар урнаштыру белән мәшгуль. Адымнарга беренче куркынычсызлык категориясе бирелде. Мәктәптә видеокамералар, хәвеф төймәсе, хәбәр бирү, янгын һәм сак сигнализацияләре, турникетлар, электрон керү системасы, электрон йозаклар урнаштырылачак. Гимназияга кабул итү турындагы сорауларны Шоллы халкы 8-939-304-17-67 телефоны буенча иртәнге сәгать 8-дән 14 сәгатькә кадәр бирә ала. Юл транспорт һәлакәтләре саны арту, кушымта аша прокатка электросамокат алу һәм зур автобуслар. Бу һәм башка темалар турында шәһәр юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясе утырышында фикер алыштылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Электросамокаты белән булган авария юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясе утырышында төп тема булды. Фаҗигада 19 яшьлек кыз вафат булды. Искәртеп узабыз, электросамокаты Шоллы яр буенда кушымта ярдәмендә прокатка алынган була. Определенное здесь беспокойство связано с этим здесь. Мы какую-то работу просветительскую должны делать. И контроль за прокатчиками здесь должен быть. Электросамокатларын телефоннар ярдәмендә прокатка алу шеринг дип атала. Шоллы өчен бу яңа бизнес. Куркынычсызлык, техник характеристикалар һәм прокат урыннарына туры килү мәсьәләләре дә әлегә җавапсыз кала. Однако, не дожидаясь решения руководства города по данному вопросу, предприниматели запустили мобильное приложение «Мотор Сити». И на сегодняшний день данный вид услуги функционирует на территории города. При этом сами мобильные устройства передвижения с электродвигателями паркуются на тротуарах, проезжей части улично-дорожной сети города, создавая помехи для других участников дорожного движения.
Аварияда халак болған шолылы нәқ менә шушы кушымта ярдәмендә электр самокатын арендаға алган. Транспортный экспертизаға җибәргәннән соң аның двигателенең егәрлеге 0,25 киловаттан артып киткәне ачыклана. Димәк, бу самокат мопедка тиңләшә һәм аның белән идарә итү хукукы бирүче документ булырга тиеш. Считаем такое положение дел недопустимым. Все соответствующие службы должны принять меры в пределах своих полномочий в отношении лиц, предоставляющих услуги шеринга, в целях приведения их в строгое соответствие требованиям действующего законодательства в области обеспечения безопасности дорожного движения. Жей әле башлана гына тиздә мәктәп каникулларда башлана дигән сүз. Димәк, электр самокатларында йөрүчеләр дә күбәячәк. Шулларга үз иминлеге турында гына түгел, тирә-юньдәгеләр турында да уйланырга киңәш итәләр. Лилия Гатина, Александр Кащеев, яңалыклар. Укол ясауны анализлар тапшыруны ничек җиңелрәк кичергән бу сорауга җавапны Кама балалар медицина үзәгендә беләләр. Чаллы батырлык тартмасы акциясына кушылды. Аның максаты хастаханәләрдә дәваланучы балаларга ярдәм итү. Һәр күңелле булмаган процедура өчен бала тылсымлы тартмадан уйнышып ала. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Азалия Афанасьевага 4 яшь, ул Кама балалар медицина үзәгендә дәвалана. Көндәлек процедуралар арасында уколлар һәм анализлар. Табиблар сүзләренә караганда, кыз аларны бик яхшы кичерә, бүләк сыйфатында батырлык тартмасыннан уйнышып ала. Бу юлы аңа чәч каптыргычлар һәм язу, рәсем ясау әйберләре эләкте. Я люблю, конечно, тетрадки рисовать, чтобы я училась в школе. Кама балалар медицина үзәгенең педиатрия бүлегендә хәзер 22 пациент дәвалана. Иң кечкесенә 2 ай ярым һәм табиблар аларның һәр кайсын кәефен кечкенә генә бүләк белән күтәрергә тырыша. В нашем отделении проводится практически у каждого ребенка берется кровь, проводятся болезненные манипуляции, и это намного скрашивает вот эти такие рабочие будни, болезненные будни ребенка, находящего в больнице, и помогает ему, конечно, справиться с его болезнью. Батырлык тартмасы акциясы Россияның 30 шәһәрендә уза. Кама балалар медицина үзәгендә аны 2016 елдан башлап даими рәвештә оештыралар. Смысл вообще этой коробки храбрости в том, что в процедурном кабинете стоит коробка с игрушками. Ребенок, который проходит какую-то медицинскую манипуляцию, то есть будь то укол или какая-то другая, забор крови или еще что-то, и за каждую медицинскую манипуляцию он получает игрушку. Уенчыклар яңа, әмма кыйммәт булырга тиеш түгел дип билгеләп үтә оештыручылар. Кагыйдә буларак бу машиналар, курчаклар, хайван фигуралары һәм башкалар. Моннан тыш алар куркынычсыз булырга тиеш. Мы собирали коробку храбрости в течение целого месяца. Приняли участие в основном школьные отряды. Это как добровольческие отряды школы и просто ребята классы. Много участников также стали детские общественные организации города. У нас их в городе 22. Батырлык тартмасы акциясында һәркем катнаша ала. Уенчыкларны 39-17 адресы буенча кабул итәләр. Кызыксындырган сораулар буенча 8927 494 03 19 телефоны буенча шалтыратырга мөмкин. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Нашествие динозавров, доисторический мир животных юрского периода, интерактивный динопарк полномасштабных моделей древних рептилий, окутанных тайной исчезновения. Только до 6 июня в Набережных Челнах. Торговый центр «Палитра». До конца мая прием квалифицированного уролога-андролога в Альфа-клиник всего 300 рублей. Альфа-клиник. 200 3 двойки. Срочно требуются укладчики, упаковщики мороженого. Зарплата 35 тысяч рублей. Телефон 8 991 398 96 55.